Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда мин Адилия Бирханова. 21 августта зәй аграрийлары шикер чөгендерен алуга киреште. Һава торышының яхшы тору эшне туктатмыйча алып барырга мөмкинлек бирә. Зәй шикер агрофирмасы кырларында барган чөгендер казуны без дә күреп кайттык. Зәй шикер агрофирмасында шикер чөгендерен алу эше бара. Биредә татлы тамырны 2900 гектар мәйданда үстергәннәр. Менә бүгенге матур көнне Аллага тапшырып чөгендер алышуга кирештек. Безнең алда куелган задача 2900 гектар күләмендә мәйданны алырга. Менә каралган 4 единица комбайн Ропа Тигр, погрузкага Ропа Маус, барысы да яхшы межсезонный ремонт үтте. Быелгы һава торышы чөгендер өчен уңай килде. Вакытында җылысы да, яңгыры да булды. Шуңа күрә гектарыннан 450 центнер уңыш чыга ди белгечләр. Безнең задание көнгә 3000 тонна шикәр чөгендере казырга. Соңгы 10 көн эчендә Агросила компаниясе бүтән 34000 гектар җирендә аудит үткәрде башуларның. Аудит нигезендә кичәгенә 3нче көнгә данныйлар нигезендә инде безнең 450 центнер бүгенге көндә басуда уңышыбыз бар. Шушы 450 центнер белән кирип китәбез урып җыю эшенә чөгендерне ала башлауга. Иртәдән көннең җылы кояшлы булуына сөенә ул хезмәтчәннәре. Басуда эшне оештыру һава шартларына бәйле шул. Шәйхенур Миникаев бу тармакта 40 елдан артык хезмәт куя, моңа кадәр икмәк суктыруда катнашты. Хәзер чөгендер алу комбайнына утырган. Кайда гына эшләсә дә, алда торучы бурычны яхшы аңлый. Менә монда сахарның стак күп, менә монда чөгендердә. Самый матур чөгендер менә шундый. Стритный чөгендер бу. Аллага шөкер, чөгендерләр әйбәт матур. Әле буларның үсәселәре бар. Әле бөтенесе алда. Әле бүген беренче генә көн. Илгиз Беккинин чөгендер алуда 2нче сезон эшләүгә карамастан куәтле техниканы тиз үзләштергән. Настроение әйбәт инде. Бөтен заправкалар, ниләр заправ ителгән, комбайннар ремонтланган. Уңыш әйбәт быел. Яхшы. Санаулы минутлар эчендә басу уртасында чөгендер табу барлыкка килә. Район басу кырларында быел әлеге культураны 9300 гектар мәйданда үстергәннәр. Бүген 21 августта 3 агрофирмада да татлы тамыр казый башладылар. Быел бик зур күләмдә уңыш көтелә. 1 300 000 тонна чөгендер чыгар дип уйлый аграрийлар. Адилия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Район башлыгының ялга кайткан хәрбиләр белән чираттагы очрашуы энергетик мәдәният сараенда узды. Ялга берничә көнгә генә кайтсалар да, хәрбиләр мондый очрашуларга килергә тырыша. Махсус хәрби операциядә катнашучы Зәй хәрбиен һәм аның хатынын улы туу белән кутладылар. Чарадан безнең материал. 16-й ребенок родился. Мобилизациягә алынган Зәй хәрбиенең гаиләсен район башлыгы сөенечле вакыйгалары белән тәбрикли. 100 000 сумлык сертификат тапшыра. 6 августта аларның уллары туган Сабыйга Арслан дип исем кушканнар. Бүлекне махсус хәрби операциядән ялга кайткан хәрбиләр белән очрашуда тапшырдылар. Махсус хәрби операциядә катнашучы хәрбинең яңа туган баласына 100 000 сум тапшыру Зәйдә күркәм традиция. Зәй хәрбиләренең гаиләсендә 16 сабый дөньяга килгән. Тагын бер сөенечле мизгел хәрби бурычын лаеклы һәм батырларча үтәгәне өчен бер егетнең әнисе исеменә рәхмәт хаты килде. Аны яу кырындагы егетнең Газиз әнисенә тапшырдылар. Очрашуда катнашучылар яу кырында һәлак булган якташ ир-егетләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Районда оешма предприятие коллективлары шәһәр һәм авыл җирлекләрендә яшәүчеләр катнашында халык җыеннары дәвам итә. Очрашуларда ярты ел дәвамында башкарылган эшләргә нәтиҗә ясыйлар. Җирлектә яшәүчеләр үзләрен борчыган сорау мәсьәләләрне җитәкчелеккә ирештерә. Шундый җыеннарның чираттагысы Мирный бистәсендә узды. Мирный бистәсендә яшәүчеләрнең сорау гызырларын халык җыенында район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин тыңлады. Ярты ел эчендә район күләмендә нинди эшләр башкарылган, ничә яңа объект сафка бастырыла, эре предприятиеләребез ничек эшли, барысы да чыгышларда яңгырады. Киләсе ярты елга бурыч планнар хакында да әйтеп уздылар. Шәһәрне бистәләрне тәртипкә китерү төзекләндерү эшләре буенча шәһәр башкарма комитет җитәкчесе Наталья Павлова чыгыш ясады. Биоресурслар буенча дәүләт комитетының Зәй бүлеге җитәкчесе Әдиб Габдрахимов шәһәрне яшелләндерү, аларны саклау мөһимлеген билгеләп үтте. Район җитәкчелеге белән очрашуга килгән халык төрле хезмәт күрсәтүче оешма учреждений вәкилләренә борчыган сорауларын бирделәр.
22 август Россия дәүләт флагы көне. Әлеге датаны илебездә күпкенә әһәмиятле чаралар белән билгеләп үттеләр. Зәйлеләр өчен энергетик мәдәният сарае каршында бәйрәм узды. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада булыр. Мәйданда Россияның бөеклегенә багышланган җыр яңгыры биюче кызларның кулларында флаглар. Зәйнең үзәк мәйданында 22 август Россия дәүләт флагы көне уңаеннан чара бара. Быел әлеге дата аеруча әһәмиятле. 14 яшы тулган 12 яшүсмер дәүләт әләме көнендә паспортлы булды. Аларны район башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Светлана Ревина тапшыра. Ул малай кызларга төп атрибутка хөрмәт белдерүләрен һәм ватанны яратуларын теләде. Бәйрәм чарасы балалар иҗат коллективларының чыгышлары белән тәмамланды. Кайынкай балалар бакчасында да Россия дәүләт флагы көнен билгеләп үттеләр. Биредә балаларга кичкенәдән дәүләт символларын өйрәтеп үстерәләр. Флаг нинди төсләрдән тора, алар нәрсәне аңлата, ватан нәрсә ул дигән сорауларга җаваплар бирделәр. Ул эстафета рәвешендә оештырылды. Назовите мне, какие цвета российского флага? Молодцы! Дөрес җаваплар биргәч, пират югалган флагны яңадан урынына алып куйды. Ватанпәрвәрлек рухы белән сугарылган чаралар бакчада еш оештырыла. Балалар гына түгел, әти-әниләрдә бик теләп катнаша, ди бакча мөдире Венера Степанова. В нашем детском саду воспитываются 135 детей и дети из многонациональных семей. Многонациональные семьи есть, многодетные семьи. Есть у нас дети русские, татары, чуваши, удмурты, армян, турок. То есть такая дружба у нас царит в детском саду испокон веков. Безнең балалар бакчасында бик күп төрле нациялы балалар йөри алар. Бик дус бер-берсе белән уйныйлар. Бик шат йөриләр безнең балалар бакчасына. Дәүләт флагы көненә багышланган чара Россия гимнын башкару белән тәмамланды. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Татарстанда яшәүче картасыннан кулланган 300 меңнче кешегә торак коммуналь хезмәтләргә түләү өчен сертификат бүләк итәчәкләр. Бу акцияны Акбарс банк үткәрә. Шундый карта кулланучылар арасында 10 меңлек бүләкләр дә уйнатыла. Картаның өстенлекләре һәм отышлы яклары турында киләсе материалда. Зәй районыннан Розалия Захидуллина февраль айында Татарстанда яшәүче картасын кулланган 100 меңнче кеше булган иде. Акбарс банк аңа торак коммуналь хезмәтләренә түләү өчен 100 мең сумлык сертификат тапшырды. Хәзер ул гаилә бюджетындагы акчасын янга калдыра ала. Хезмәтләр өчен шуннан гына түли. Мне очень это помогает. Удобно. Иду в банк, плачу за свет, за газ. И когда возвращается кэшбэк, я кладу их в накопительный счет. И еще и зарабатываю. Акбарс банк бу акцияны яңадан башлап җибәрде. Татарстанда яшәүче картасын кулланган 100 меңнче кешегә торак коммуналь хезмәтләргә түләгән өчен 100 мең сумлык сертификат тапшырачак. Әлеге картаны кулланучылар арасында җәмәгать транспортында йөрергә 10 меңлек 10 сертификат уйнатылачак. Бала картасы ияләре спорт товарлары сатып алырга шул ук суммага 10 сертификат тотарга мөмкин. Акциядә катнашу өчен Татарстанда яшәүче картасы һәм балалар картасын ясатып, ким дигәндә 100 сумга нәрсәдә булса алырга гына кирәк. 18 августта иртәнге сәгать 9лар тирәсендә 88-нче янгын сүндерү бүлегенә иске Зәйдә ут чыгуы турында хәбәр килеп ирешә. Янгын сүндерүчеләр килгәндә Толстой урамында МАЗ автомобиленә ут капкан була. Янгын транспорт чарасы механизмнарының техник төзексезлеге аркасында барлыкка килгән. Шуның белән җомгага әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән саубуллашам. Ялларыгыз эмин үтсен.